Җәмәгать, менә элек безнең татар халкында ул булган, хәзер кызганычка каршы сакланмаган. Мин вакытында урыс гәзитендә татар теле дәресләрен алып барган чакта Каюм Насыйриның киңәшләрен кулланган идем, ике телдә тәрҗемә итеп. Урыслар үз телен татар оныткан, теге туган телен оныткан татарлар өчен һәм урыслар өчен дәресләр алып барадыр. Анда берсендә язылган киңәш. Мәсәлән, ризык янында менә шулай теге сәкедәме, кайдам утыргач, кунакка тәкъдим итәләр, мендәр, уларга бераз терсәге белән тик нитеп тиеп кенә шулай ятамы, ял итә, бераз ял итә дә, шуннан яңадан аны кунак итәләр, дәвам итә ул ризыкландыру, ашау-эчү. Ә бездә ул бүтән халыклар арасында торып, хатта мин Оренбур өлкәсендә шәһәр янында бер авылда бер туганның да кунакта булган чакта, аның теге тормыш иптәше хәләҗифете димеш, чөнки бүтән милләт, бүтән дин кешесе. Шуңа күрә шунда өстәлдә утырганда тик өстәл янында күземләрен генә элдергән, шуңа бәйләнә башлады аның бүтән никахтан тапкан баласы. Кызы миңа яман сүз имеш, тәнкыйтьләп, өстәл янында, ризык янында йокламыйлар дип, әллә кем булып. Ә бездә татар халык менә шуңа күрә әйтәсе килә, бу безнең төрле менталитет. Без менә кызганычка каршы саклап калмадык. Өстәлдә утырып, ул ризык мәсәлән кабул итә кеше, ашнасы авырая да, ял итәргә ихтимал юк. Ул тәртипсезлек дип саныйлар. Ә безнең татар халкта борыннан килгән ата-бабаларыбыздан гадәт, гореф-гадәт, ул ашагач кешегә рөхсәт ял итәргә, бигрәк тә кунакка рөхсәт шулай ял итеп ятырга әзрәк. Сау булыгыз, вакыт бетә,